башларына әйләндерә бу кызлар. Теләсәң айонны да биетәдер алар. Әйдә, Татарстан бүген Лаеш районының Рождественно авылында кунакта. Биюләргә без әле әйләнеп кайтырбыз. Ә хәзер барсы да тәртип буенча. Рождественно авылы Казаннан 60 чакрым ераклыкта урнашкан. Тарих китапларында ул беренче тапкыр 16 гасырда искә алына. Оренбургский тракт проходил через село Рождественно. Безнең авыл аша Оренбург тракт узган. Ул юллардан Екатерина II, Пушкин кебек танылган кешеләр дә, сөргенгә җибәрелүчеләр дә үтә. Чынлыкта исә бу икенче Рождественно авылы 50нче елларда Куйбышев су саклагычын төзегәч, беренчесе су астында кала. Халык таулырак урынга күченеп, яңа тормыш башлый. Авылның элеккеге урыны турында хәзер менә шушы чиркәү генә хәтерләтә. 50нче елларда вакташ кирәк булганга, аның бер өлешен шартлатканнар, әмма икенче өлеше сакланып кала. Бу урын авыл халкы өчен бүген дә тарихи булып санала. Безнең мәктәпкә рәхим итегез. Бабу, чем русским? Поклон мы шлем вам низкий. Хуш умады, это национальное блюдо плов. Авылда мәктәп бар, анда укучы балаларның һәммәсе безне үз телендә сәламли. Мәктәбебездә 106 бала укый. Без милләте бар инде мәктәптә. Укытучылар составы да националь. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан мәктәпнең быел планнары зурдан. Без килүгә менә шундый күргәзмә әзерләп куйганнар. Ел дәвамында аны һәр килгән кунакка күрсәтәчәкбез диләр. Бүген Рождественно җирлеге 4 авылны үз эченә ала. Рождественно, Дятлово, Тамгич, Сингел. 1300 артык кеше яши, җәен бакчачылар белән 2000-гә җыелалар. Күпчелек кеше мал туар тота, гаилә фермалары да бар. Шуларның берсе Миңнуллиннар. 2011 елдан гаилә фермасы белән эшли башладым мин. Башта эш сыйры, шуннан үстердек. Бүгенге көндә минем 25 саум сыйры була инде. Хуҗабикә Әлмира ханым бәйләргә ярата. Бер көндә бер башмак бәйләп бетерә алам ди. Аның башмаклары да гади түгел, авылда яшәүче халыкларның милли бизәкләре кулланылган. Серләр алай юк инде. Элегрәк бәлкем һәрберсенең булгандыр, һәбәтен милләтнекен бәйләргә тырышабыз. Нинди күзгә матур дип күренә, кул шуны эшли инде. Саргартып жүрөктү анжарладым. Күрше йортта безне кыргыз җырлары белән каршы алдылар. Кыргызстаннан Татарстанга Сайдиновлар 8 ел элек күченеп кайткан. Семья у меня здесь, мне так как работал в Москве. Мин үзем Мәскәүгә барып эшләп йөрдем. Кайвакыт әллә шунда күченәбезме дип әйтәм. Кызым юк дип кырт кисә. Монда безгә бик ошый дип уртаклаша гаилә башлыгы. Привыкли как свое, да, вот родное что-то есть, да. Бар нәрсәгә ияләшеп беттек инде. Менталитетлар да охшаш, үзебезне туган җирдә кебек хис итәбез. Сайдиновлар үз традицияләрен саклап яши, үй бизәлешеннән алып өлкәннәрне хөрмәтләүгә кадәр. Кечкенә Израиль белән Дастан бер туган абыйларына сез дип дәшә. Аларда шулай тиеш. И туган тел, и матур тел. Кемнен теле. Это козалак же, да? Да, у вас? У нас казы. Без килгәндә гаилә башлыгы Азамат 5 бармак пешерә иде. Ә ул пешкән арада масала дип аталган кыргыз чәе белән сыйлыйлар. Аны сөткә кәнәфер, кардамон һәм кара борыч салып ясыйлар. Да. Как на Чувствуется молоко, да. Чувствуется молоко, да. Тәмле җылы. Шул арада 5 бармак та пешә, гаилә өстәл янына җыела, тик көтмәгәндә ишек шакыйлар. Бу күршеләр икән, әлбәттә алар да буш кермәгән, кулларында бик зур гүбәдия. Бергәләшеп, кунакларга да йөрибез, бер-берегезгә булышырга да тырышабыз. Рождественнода киләсе тукталышыбыз мәдәният йорты. Аларсыз мәдәни тормыш туктап калыр иде ди авылдашлары бу апалар турында. Русская душа ансамбленең 25 еллык тарихы бар. Җырлыйбыз каждый көн монда. Бик яхшы. Нинди телләрдә җырлыйсыз? Русча җырлыйбыз, татарча җырлыйбыз. Талпына күнеш, талпына ашкына, яшьлегенә тустызганы. Менә шулай яши бүген Рождественно авыл җирлеге. Үзләре дус, гаилә җанлы, хезмәт сөючән. Ә безнең сәяхәтләребез дәвам итә.